Hayırlı gün. Ne gidip bargana olayım aytam. Şimdi aytadigan temalar da yok. Hazır şimdi mene iska keldi. Keşe meselen şaltıratqаны Dağıstan'dan bir dostumuz Yangurchi degan Noğay uzaq сөйләшеп отырдық. Ул әйтә, сине ди шақыра ди. Бөгелмә районында bir Noğay нәселеннән bir Татарстан яши. Татар инде Noğay нәселе кергән, шуңа кушма. Шул шақыра янда 500 елкымы ул теге татар Бүтін дүния конгресс съездында, ягъни курултайында очраштык. Ул үзе исәнләшеп, танышып, кымызлар алып килеп, бездә бит менә кибеттә кымызны саталар, анда ат төшергән, шунда шу карамастан сыер сөтеннән ул ясалган. Аны инде урысча әйтмешә состав иштәлегендә дә бия сөте дип язмаганнар. Хәйләшләгәннәр, ат төшереп куйганнар да. Башкирский дип куйганнар. Хатта җитмәгән әле, Башкирский дип куйганнар. Хәзер инде рекламаны бик көчәйтәләр инде. Элек әйткәннәре теге искоричная субстанция әйтмим, нәрсә ул испражнение человека, конфеты делают дип. Хәзер инде реклама ясый, чистое натуральное какао масло дип. Шуны сәтеп килә. Шул инде барып кайтты анда ди. Мен үземдә җыйналган бер 10 көн шунда булырга ди. Иракка барырга ди. Бездә ди Ноғай Сабантуй уза ди. Шул әйтәс килә. Иртәгә гадәттәгечә Гагаузида bir 10,000 халык яши торган авылда инде Капчак дигән, мен аны элек барганда исемен ятлый алмыйдыр инде. Нәрсә ул Капчак? 21нче ел, 11нче елны гафу итегез. Беренче барып чыккан идем. Шунасын карасам, дөрес язмаганнар икән, Кыпчак дип. Хәзер дә инде алар Кыпчак дип йөри. Беләсезме, ул теге православный төркләр, гагаузлар яши анда. Мен аны вакытында язып чыгарган идем. Ровесник, почти ровесник Одессы дип. Одесса ничә ел элек? 222 елны уздырган ие. Ул да хәзер менә белмим, 226 ел микән ул? Әллә 228 ме? Шунысын әйтәсем килә. Аларны гагаузларны 19-нчы гасырның башында Екатерина булмаган иде. Ул вакытта инде минемчә Александр I шул чорында аларны Варна яныннан күчергәннәр. Шушы Буҗак дигән, Буҗак ягъни урысча угыл икән. Буҗак. Менә монда Кара диңгез. Менә монда ни дигәндә, нәрсә диргә? Менә бу Молдова җире. Менә siz әйтерсез, нинди үлемтә бар. Менә шушы беренче әйткән Ноғай турынан һәм шушы менә Кыпчак авылы турынан. Кыпчак беләсезме? Кыпчак дигән анда аударма дигән, аучы беләсезме? Охотник ягъни урысча. Аударма мәсәлән дизгенҗә, күп анда шундый ниләр бар. Төрки исемләр. Әйтерсез, яри гагаузлар бит төрки халык. Шул, шуңа карамастан мәсәлән аларны вакытында теге Екатерина бик тырышкан инде. Урысча әйтмешли, в отрицательном смысле. Анда Ноғайларны бетерәм дип, аларны куганнар күбесен. Юк иткәннәр. Инде анда күбесе Төркиягә күчкән инде. Инде куркыныч астында булгач инде алар күбесе. Шулай әйтәсем килә. Хәзер генә шул гагаузларын, бабаларын элек шунда күчергәннәр. Менә Ноғай җиренә. Анда әйтәм бит 30 метр тирәнлектән тик су табалар кай җирдән мәсәлән. Анда без булдык, былтыр шул Янгурчи белән
зиратларында кайсы авылларга бардык. Ул видео ясаган, кайсылары бар, кайсылары югалды кызганычка каршы. Анда элек ногайларның тамгалары. Ул әйтә, хатта ди менә ислам динин кабул иткәнче ди, алар ди шундый менә тәре, ул тамга ди бүтән халыкларда да булды, менә бездә дә булды шундый ди, бер төрле тамгалар зиратта күп. Анда бездә тагы байтак ниләр, ногайлар, бай ноганнарны шуларның ниләре, кабер ташлары сакланган бик күп шул якта. Тарихны яхшы белсәгез, инде әйтерсез, менә мәсәлән, инде буштан бушкамы инде менә Сөембикә мәсәлән Казан ханлыгында җитәкче бер мизгел, ул шул теге ногай нәселеннән булган. Мәсәлән, алар бик көчле шундый дәүләт булган, ногай урдасы. Чөнки алар диңгездән башланып, мәсәлән, Каспий диңгездән менә шушы Уралга хәтле, Урал, шушы менә татар җирендә дә, башкорт җирендә дә, күп җирдә алар шунда ничектер инде хуҗа булганнар. Сез беләсездер инде тарихтан, элек патшалар, мәсәлән, халык ара түгел, дәүләт ара элемтәләр ныгытып, сугыш вакытында бер-берсенә бер-берсенә сугышмаска дип, тату яшәргә, икенчедән сугыш вакытында куркыну астында булганда бүтән дәүләт ярдәмгә килсен дип, алар шул туганнар булганнар, имешничә. Урысча әйтмешли, роднились. Менә мәсәлән, Рәсәйнеке бит гел шул теге Германиядән алганнар, киленнәрне, хатыннарны алар. Британиядан, теге мәсәлән әйтә, Николай II, анда ди ул вакытта булган король, алар ди двоюрный булса да имеш, алар ди бер-берсенә шулай охшаганнар ди, бик шулай ди. Тарихчылар, алар урысча әйтмешли политкорректный, алар менә мен мәсәлән анда ни Ногайские татары здесь жили, Ногайские татары дип атыйлар. Аны китапларда да безгә мәсәлән аудармада җитәкчесе ярдәм иткән, ярдәм итмәде, бүләк итте. Янгурчыга былтыр барганда анда мен укып чыктым. Ногай татарлары дип татарны искә алганнар. Шуңа күрә анда җырлар да бар. Мен интернетта хатта куйган идем, берселәр әйтем, бәйрәм булды ноябрь аенда, шәраб бәйрәме, шунда Камрат аларның башкаласында. Әйтәм, башкарыгыз зинһар, миңа әйтәм, татар пинар, чөнки ул я шишмә, я күбесенчә нине куены диләр шулай, татар пинары. Шунда бик матур җырлыйлар. Әйтәсе килә, гагаузлар алар менә әйтәләр, ул ди Камратты, коңгыр атты, мәсәлән, күмер төсле кара ат ди. Шул төрле вариантлар, исемләре, хатта аларның гагаузларның төрле. Миңа берсе Калиоглу безнең әллә булды бит. Калигула мәсәлән, Цезарь, әллә шуннанмы дип әйтәм. Юк инде ул. Гали дигән сезнең. Гали дигән әйтәм сезнең ул. Мәсәлән, бездә Казакта мәсәлән Гали димиләр, Кали диләр. Сездә дә шулай инде килеп чыгам әйтәм инде шул исемләрегез. Кайдан ул православ диндә торган халыкның имеш фамилиялары, алар сояды ди, төркчә мәсәлән, аларда Гайдар инде, ни Арсланны Гайдар ди, Гайдарҗи Лев имеш. Ни шунасын тагы нинди бар аларда? Татароглу, Хаҗиоглу, күп аларда шундый фамилиялары. Менә халыклар Европада урнашкан, алар бик кунакчыллык бик артык күрсәтмиләр инде. Менә Азия яктагы күбесе халыклар кунакчыллык. Менә булар Европадан килгән булса да, шуңа карамастан гагаузлар бик кунакчыл халык. Мен аны айрым тагы сөйләрмен бер. Гел аны видеоларда әйттем, күрсәттем. Алар инде бүтән дин кеше булсак та барбер килсә авылда безне шулай яхшы ачык нәрсә, якты йөз белән каршы алып нәрсәсе бар, шуның белән кунак итәләр инде алар. Менә мәчет мәсәләне, анда ни аларның бер храмы бар, теге ширкәүләр, алар Кыпчакта кичкенә, шуңа күрә алар зурны төзеп яталар. Аларга Төркиядән килеп, түрк кардәшләре бүтән дин, мусулман диндә булса да, алар шунда да карамастан аларга ярдәм итеп торалар, мәрмәрне гел бушка биреп торалар, китереп бер видеода күрерсез анда.
Уақыты бітіп бара, мүмкін болса екіншісінде қарарсыз. Сау болыңыз.